Сәлем, эфирда яшьлек тавышы һәм тугры алып баручыгыз Дилә Нигъмәтуллина. Яңа елга санаулы көннәр калып бара. Димәк, нәтиҗәләр ясап, теләкләрне юлларга вакыт. Җырчыларыбыз үзләренә нинди теләкләр телиләр икән? Әйдәгез ачыклыйк. Бүген без Айгөл Ишмиеваны хит парадыбыздан узатабыз. Яңа ел сиңа бары куанычлы хәбәрләр һәм яңа җырлар алып килсен. Премьера. Яңа елны яңа биттән башлаган сыман, без дә хит парадыбызны яңа клиптан башлыйбыз. Сезнең яраткан телеканалыгызның да социаль челтәрләре бар. Instagram, ВКонтакте, YouTube. Тапшырубызны карамыйча калсагыз, нәкъ шушы платформаларга кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз.
Буладзиддинов үшін 2021 ел бик те уңышлы булган. Иң зур казанышы ул яңа җыр яздырып, яшьлек тавышы хит парадында катнашуы. Булат, мин сиңа яңа елның тагы уңышлырак булуын телим. Киләсе яңа еллар белән сине. Бу атнада Динар Бадретдинов янәдән лидерлар исемлегендә. Яңа елда ул барлык тамашачыларга һәм үзенә исәнлек тели. Сау сәламәт булсак, калганнарын булдырырбыз ди ул. Һәм әлбәттә куйган максатларына ирешергә.
Айгөл Закиржанова яңа елда үзенә яңа иҗади үсешләр тели. Безне яратып караучы тамашачыларга күңелле яллар. 2022 елны якын яраткан кешеләрегез белән бергә каршы алыгыз. Җырчыбыз бүген тагын бер баскыч күтәрелә һәм үзенең җырын безгә тәкъдим итә. Яшик дилер бергәләр, күп вакыт алай булмый. Язмыш бит бездән тормый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, үзелер җипне тартып. Бәхеттиләр түгәрәк, китә ул да тәгәрәк. Йөрәкләр дөрләп янмый, сөюгә урыны калмый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, үзелер җипне тартып. Вакытны сузу артып, үзелер җипне тартып. Тормыш түгел йөзе мәсьәле, сынау бирмәс түзе мәсьәле. Кояшта чыкмый тормый, болыттар алмый калмый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, үзелер җипне тартып. Вакытны сузу артып, үзелер җипне тартып. Айгөл Зайнуллина бүген тагын бер баскычка күтәрелде. Тилекләргә килгәндә, ул үзенә яңа җырлар һәм клиплар тели. Монысы булды бер. Икенче теләге ул сәяхәт. Кичкенәдән ул сәяхәтче булырга хыялланган. 2022 елда дөнья хәлләре җайланса, ул бу хыялын да чынга ашырырга уйлый. Лайыклы хыял
layıqlı позиция. Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Җырчыларыбызның язмышлары синең кулда.
düşüme Yırakta dübelegen Qaraşım Öpüda zurada yaş Zorada yaş Zurada yaş Ağlıma yanarsın Yanarsın Leysan Şayxetdinova özüne нәрсә тели дип уйлыйсыз? Беренчедән, яраткан якын кешеләре белән бер-берсен аңлап, ишетеп, хөрмәт итеп яшәргә, икенче теләге ул куйган максатларга ирешергә. Лейсанның әлегә менә шундый теләкләре. Ömür ağa yılığa kebek hisleri taşa suları kebek lakin ötkenlerine geri qaytarılar mümkün tügel senin sizler canıga sihat birge şaktan indi rahat uzak yaşa baxetli bu sina hen keybi güzur rahmat Eniyen kesine dünyanın yaktasım Eniyen kesine canımın yarıtasım Eniyen ki yılama barı yılama Eniyen ki min bitgel senin yanında Yıllar yıgrıp Udayken ömür bektiz Udayken hazırinde minede eni Seni kıvıp kilemiken Bir jet bilen beylenigen biz Bir jar bilen bevilgen biz Janda bir yürekti bişe Bir bütünüge heylenigen biz Heniyen kesin dünyanın yaktasım Heniyen kesin canımın yarıtasım Heniyen ki yılama bara yılama Heniyen ki min bitgeli senin yanında Dünyanın yaktasın Heniyen kesin canımın yarıdasın Heniyen ki yılama barı yılama Heniyen ki min bitgeli senin yanında Heniyen ki min bitgeli senin yanında Gelesinin yanında
Аспанга яуган йомшак карлары белән ел әйләнәсендә шатлыклы мизгелләр генә алып килүен телиләр иң яшь җырчыларыбыз Рали Сәләхиев һәм София Халиуллина. 2022 ел ниндидер яңалык алып килер сыман. Шуңа без яңа елны тизрәк килүен телибез ди алар. Озак көтәсе калмады. Мин дә киләсе ел барлык ышанычларыгызны аклар дип ышанам. Уңышлар сезгә. Şiirde urnaşsa da onun kanı yukarı Yerakka kitep taralar onun uzun yolları Kama suan nurga tırıp balkı butıra kala Dünyalarını dayga kümgen bu kala tübeni kama Qarğa sibelişər Qaşılı qızılı telgəşlər Kama suan nurğa dürüp Balqı butıra qala Dünyalarını dayğa küngen Bu qala tübəli kama Kama suan nurğa dürüp Balqı butıra qala Dünyalarını Жанға яқын, güzel yeşil kalası Gururlanım çünkü minide Şul şehirinin balası Kama suan nurga tırıp Balkı butıra kala Dünyalarını dayga küngen Bu kala tübeli kama Kama suan Dünyalarını dayga küngen Bu kala tübeni kama Dünyalarını dayga küngen Bu kala tübeni kama Тугыз позиция артта калды. Димәк, тапшыруыбызны искә алыр вакыт. Аннары инде җиңүчебезне дә билгеләрбез.
Ренжиме миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүттән бурылыш. Şeşinle jillerge, jillerge, jillerge Taratıp ülkesin direninden Әниен кесіне дүнияның яқтасым Әниен кесіне жанымының яртасым Әниен ки йылама бары йылама Әниен ки мин бит гел синең яныңда Тама суан нурга төреп, балкып утыра кала. Дөньяларны дайга күмгән, бу кала түбәне тама. Айнур Галләмов зур адымнар белән куйган максатына таба бара. Үзенә ул киләсе елда эш темпын югалтмаска тели һәм яңа елда яңа проектларда катнашырга хыяллана. Ә хит парадыбызда ул бүген лидерлар исемлегендә урнаша. Nasip yarın dipsiden yarattım Bari sin diye bäğrem can attım Ник şulay buldu Yollar ayrıldı Barkışlar idik Kanat ayrıldı Kişede sinsiz, bugün de sinsiz Sina da belki yağırdır minsiz Tümlerini yanam, yalnızım kalan Ezilip sağınıp, kanda uyanam Kişede sinsiz, bugün de sinsiz Sina da belki yağırdır minsiz Tümlerini yanam, yalnızım kalan Ezilip sağınıp, kanda uyanam Nikreşmedik mehabbet için Жеңілгенне sınadık süyünün peşin Şın bulmağan mı elle yaratı Ник direk buldu canlı yalatı Kişede sinsiz, bugün de sinsiz Sina da belki yağırdır minsiz Tünlerini yanam, yalnızım kalam Ezilip sağınıp, kanda uyanam Kişede sinsiz, bugün de sinsiz Sina da belki yağırdır minsiz Tünlerini yanam, yalnızım kalam Ezilip sağınıp, kanda uyanam Eldesin tügel min küten Yarattın mini anısın bilen Ezilmi kalgan emedler şefleri Küte huaman Sinen kilüne Kişede sinsiz, bugün de sinsiz Sina da belki yağırdır minsiz Tünlerini yanam, yalgızım kalam
Җиңүчебезне тәбриклибез һәм тапшыруыбызны йомгаклыйбыз. Сез яшьлек тавышы хит парадын карадыгыз. Минем исемем Дилә Нигъмәтуллина. Тагын бер атнадан мин сезне шушы ук вакытта TMTV телеканалында көтеп калам. Пока-пока.